Минем исемем Зиланд. Мин Казан шәһәре туграсында сүрәтләнгән Зиланд бабайның ыныгы. Казан Татарстан Республикасының баш каласы. Борын-борыннан биредә хезмәт сөючән халык яшәгән. Һәм бүгенге көнгә кадәр алар үз илләренә файда китерәләр. Ә менә хәзер хезмәт сөюче турында әкият тыңлагыз. Çiçeklerinin hujası, Üsemlikler patşası, Bal jeyunun ustası. Bir qarataydım şul biraz, Күздә күрми, көчтә аз. Кемгә калыр бар мирас. Артайдым шул инде мин, бал да җыя алмыйм. Минем әмерне тыңлагыз. Туктап тор инде. Кем бал салырга яхшы савыт әзерли, барлык шәшәктәге балны шуңа бирәм. Кем бал салырга яхшы савыт әзерли, барлык шәшәктәге балны шуңа бирәм. Җәкләр көнне-төнне белмәгәннәр, бар да тырышып савыт эшләгәннәр. Һәр кайсының да бал җыярга рөхсәт аласы килгән. Сәлам, бал корты. Исәнме, Шөпшәдүс? Ә син бал савытларын ясадыңмы соң әле? Эй, өлгерермен әле. Әйдә, минем белән биюгә киттек. Юк, бармыйм, Шөпшәдүс. Мин уйлыйм. Я, савытларыгызның сыйфатын тикшереп карыйк инде. Туктап тор инде. Мондый савытлар миңа кирәкми. Шуңа күрә бал да сезгә эләкми. Сәлам, бал корты. Сәлам, күрше. Савытың ничек? Ясый да башламадым әле. Соңыннан да өлгерермен. Киттек минем белән кояшта кызынырга. Юк, бармыйм. Мин эшлим. Бу вакытта шәшәкләр башлыгы тузына. Ясалган савытларның барысы да яраксыз. Иртәгә ярышның соңгы көне дип игълан итәм. Иртәгә соңгы көн. Иртәгә соңгы көн. Шөпшә кызы, бөҗәкләрнең асылы, матурлыкта беренче, мин һәрвакыт җиңүче. Күз алдымнан югалыгыз. Матур. Матур. Бал корты кайдасың?
Өлгермей инде әллә. Нәрсә бу? Я, тикшереп карыйк инде савытларыгызны. Тырышканнар, менә дигән әрәс эшләп чыгарганнар. Шуңа күрә теләсә нинди чәчәктән, теләсә никадәр бал җыярга бал кортларына рөхсәт бирәм. Нишләп торасың инде? Уйна! Шул көннән башлап бал кортлары чәчәкләрдән бал ташый башлаганнар. Ә шөпшәләр ялкаулыклары аркасында хурлыкка калганнар. Иртүк эштә тырыш без, ялкаулыкны сөймибез. Бал кортлары без, бал җыябыз без. Вакытны кадерлибез, юкка сарыф итмибез. Бал кортлары без, бал җыябыз без. Хөрмәт төбе, хезмәт.